Күзгі қаршысына басамын да, әнкей, сенің білән сөйләшәм. Шолық күзләр, шолық жиыршықлар, еллар өткен, мен де үзгәргән. Әнкей, сен хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ни, ул көн килеп җитте. Миңа бүген нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдыр алсаң, кичер мине тиле казанына. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизәм, кочаклыйм да елыйм улымыма. Әнкәй, менә бүген минем искә төште. Ул чак миңа 15 яшь иде. Җәйге төннең үткәнен дә сизми, иртә белән генә керелде. Син әнкәй, күздә какмагансың. Каршы алдың мине ишектән. Йылый тиргәгәнең әле менә хәзергедәй ишетәм. Әнкәй, ул чак мин үз-үземә бик зур үскән кебек тоелдым. Ничек инде син мине аңламыйсың? Әнкәй, мин бит инде хәзер зур булдым. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдыр алсаң, кичер мине тиле казанына. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизәм, кочаклыйм да елыйм улымыма. Хәер, әнкәй, мондый хатирәләр яши шактый җыелды. Син кисәттең, кайнар күз яшьләрең рәнҗеш булып миңа коелды.